Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Сөйләш, кайгырт һәм өйрән. Уңышлы кеше булу өчен нинди адымнар ясарга кирәк? Бу яңа гимназиянең уку концепциясе. Күп төрле мөхитне саклау өчен ниләр эшләнәчәк һәм укучылар өчен тагын нинди проект әзерләнә? Икеләтә шатлык Зәйдә фатир ачкычлары тапшырылды. Республика программасы буенча кем үз торагын алган һәм тагын ничә шундый йорт төзеләчәк? Матурлык тирә-ягыңда күргә генә кирәк. Леонид Сорокин 4 көнне Әлмәткә багышлады. Танылган фоторәссамның игътибарын нәрсә җәлеп итте? Беренче кыңгырау Әлмәттәге Адымнар гимназиясендә яңгырады. Бу Татарстанда 5-нче полилингваль мәктәп. Биредә дәресләр 3 телдә алып барыла. Яңа гимназия укучыларын нәрсә көтә? Сможете ли делать домашние задания на 3 языках с дочкой? Будем стараться. Рәхмәтуллиннар гаиләсенә тырышырга туры киләчәк, чөнки кызлары Аделина Адымнар полилингваль гимназиясенең 1-нче Г сыйныфына бара. Анда мәктәп фәннәрен рус, татар һәм инглиз телләрендә өйрәтәләр. Әлмәттә Адымнар комплексы Татарстанда 5-нче булып ачылды. Күп телле гимназияләр проектының инициаторы республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев. В стране первые такие школы с таким содержанием и такими условиями. Этим нужно и дорожить. Мәктәп директоры Илшат Яруллинга уку-укыту әсбапларын сатып алу өчен 100 000 сумлык сертификат һәм яңа мәктәп ишекләреннән символик ачкыч тапшырылды. Соңрак беренче кыңгырау чыңлады. Полилингвальная гимназия Адымнар-Альметьевск объявляется открытой! Яңа уку елында Адымнарда 773 укучы белем алачак. Бу 32 сыйныфны тәшкил итә. Укучылар белән бергә аларның остазлары да уку юлына басачак. Инҗи Сафина рәсем һәм технология укытучысы. Әлеге фәннәрне ул 1-нче сыйныф укучылары өчен татар телендә, әлкөнрәк балалар өчен инглиз телендә алып барачак. Уку концепциясе 11 адымнан тора. Беренчесе сөйләм, икенчесе кайгырт, өченчесе өйрән, соңгысы иҗат ит. Полилингваль мөхитне саклап калу өчен түгәрәкләр һәм секцияләрдә оештырылачак. Мәсәлән, мәктәп базасында кванториумнан аэро-юнәлеш эшли башлый. Балалар өч үлчәмле модельләр ясарга, шулай ук программалаштырырга өйрәнә алачак. Китапханәдә Минтимер Шәймиевка аның төрле телләрдә әйткән сүзләреннән торган портретын бүләк иттеләр. Күчермәсен исә мәктәпкә алачаклар. Анда Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе үз имзасын калдырды. Кунакларга яңа ашхана, бассейн һәм спорт залын күрсәттеләр. Анда киләчәктә 1-8 сыйныф укучылары өчен триатлон мәктәбе булдырырга ниятләр. Моның өчен биредә бөтен шартлар да бар. 21-нче мәктәптә аутизм спектры бозылган балалар өчен яңа ресурс сыйныфы ачылды. Ата-аналарның хыялын Татнефть хәйрия фондының гранты тормышка ашырга ярдәм итте. Мәйданчык ата-аналар һәм аларның сабыйлары өчен никадәр мөһим һәм укучыларны нинди дәресләр көтә? Белем көнен 21-нче мәктәп укучылары каршы ала. Башка укучылар белән бергә 1-нче сыйныфка биредә аутизм спектры бозылган балалар да бара. Аларның күбесенә 1-нче дәрескә бара алмау куркынычы янаган. Алена 7 яшьлек Михаилның әнисе. Соңгы 2 ел дәвамында аны балалар бакчасыннан соң нарасыйнан киләчәге борчыган. Ул үзенчәлекле балалар өчен сыйныфлар барлыгын белгән, ләкин тюталарның җитмәү турында да ишеткән. Шуңа күрә Алена да быел улының 1-нче сыйныфка керү өмете өзелә. Әмма барысы да башкача килеп чыга һәм әни кеше 1 сентябрьдә улы белән линейкага килә. Без бергә шиксез инклюзия проекты 2016 елда ачылган заманча инклюзив мәктәпнең дәвамы. У нас очень инициативные родители из организации «Необыкновенный день». Бездә бик инициативалы ата-аналар бар. 2015 елда алар миңа мәктәптә ресурс сыйныфы булдыру турында мөрәҗәгать итте. Ул вакытта балалар саны 4 генә иде. Хәзер исә алар әкренләп арта. 4 детей. Постепенно дети у нас прибавлялись. 2018 елга 2 мәйданчык барлыкка килә, ә бүген инде 4-нчесе ачылды. Бу грантлар конкурсында җиңүләр ярдәме белән мөмкин булды. Диагнозларына карамастан 23 бала үз яшьтәшләре белән бергә укый алачак. Ресурс сыйныфы тулысынча Татнефть гранты акчасына җиһазландырылган. Тьюторлар белән шәхси дәресләр өчен махсус бүлмә өстәлләре, сенсор дәресләр өчен җиһазлар барлыкка килде. Тәртипне гамәли анализлау, нейропсихология, адаптив физкультура һәм арт-терапия белгечләре белем алды. Биредә үз-үзен тотышны төзәтү, аралашу күнекмәләрен тәрбияләү белән шөгыльләнәчәкләр. Грант сәламәтлекләре шикле балаларга 5 юнәлеш: адаптив физкультура, арт-терапия, кул эшләре, музыка, пешерү буенча бушлай дәресләр алырга мөмкинлек бирәчәк. Зәйдә фатир ачкычлары тапшырылды. Йорт социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Ачылу тантанасында безнең иҗат төркеме дә булды.
Яна һәм Илһам Гарифуллиннар тантаналы рәвештә фатир ачкычларын ала. Алар икесе дә полициядә хезмәт итәләр. Яшь гаилә тиздән ишәячәк. Шуңа күрә сөенеч тә икеләтәм. 2 бүлмәле фатирда алар өй һәм сабый туйларын бергә билгеләп үтәчәкләр. Зәйдәге Тружеников урамындагы йортта яшәүчеләрне дә бәйрәм көтәм. 24 фатирлы йорт социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Биредә заманча ремонт ясалган 1 һәм 2 бүлмәле фатирлар урнашкан. Урамда да ямле, ишек алды төзекләндерелгән, балалар мәйданчыгы да җиһазландырылган. Шулай ук күп балалы гаилә, ятим балалар да тораклы булдылар. Әлеге 3 катлы йорт 4-нче микрорайонында иң беренчеләрдән булып барлыкка килде. Монда инфраструктураны да камилләштерәчәкләр. Гомумән Зәйдә социаль ипотека программасы буенча төзелгән 5 күп фатирлы йорт исәпләнә. Ознакайда 58 яшьлек ир-атны эзлиләр. Әлфис Хаҗиевның 5 июньнән кайда булуы билгеле түгел. Аның буе 170 см, уртача гәүдәле, шал йөгергән кара чәчле, күзләре коңгырт. Ир-атның ничек киенүе билгесез. Әлмәтле Альберт Мусин да югалган. Ул Түбән Кама районының Кама аланы бистәсендә юкка чыккан. 20 августтан ул элемтәгә кермим. Ир-атның буе шулай ук 170 см, уртача гәүдәле, кара чәчле, коңгырт күзле. Ул кара куртка, зәңгәр су ак күлмәк, зәңгәр джинсы, кара итек кигән. Фотолардагы бу кешеләр турында мәгълүматкә ия булучылардан ярдәм көтәләр. Үз-үзеңә, ишек алдына һәм әйләнә-тирә дөньяга сакчыл мөнәсәбәт. Булар барысы да Әлмәттә яңа мураларда чагылыш табам. Аларны алтын алмалар турында әкиятләр паблик арт программасының 5-нче сезонны кысаларында ясыйлар. Аның төп темасы кайгыртучанлык. Рәссамнар үз эшләре аша халыкка нәрсә җиткергә тели. Я видел. Уже успеть и ваш уже видел. Познакомились с Маратом? А я познакомился. Мурал авторы белән Изай Зарипов урамындагы 39-нчы йорт ишек алдындагы балалар танышырга өлгергән. Марат Данилиян дөнья күләм танылган урам рәссамнарының берсе. Әлмәттә ул 14 көн эчендә үзенең иҗади эзен калдыра. Муралда мастер ишек алды табигать һәм бер-берең турында кайгырту темасына уйлануларын чагылдыра. 50-нче еллар авылдан шәһәргә үрелгән Әлмәтнең үсеш тарихы да яшерелгән. Ул елларда шәһәрнең төп проспектындагы аллеяларга алмагачлар утыртканнар. Һәм ул нәкъ менә бу рәсемнең үзәгендә чагыла. Иҗат җимешенең тагын бер нияте – оҗмах бакчасы турында уйланулар. Иллюстрация герое арасында егетнең приюттан алган эте Диег да бар. Күрше ишек алды Ленин урамындагы 189-нчы йорт фасадындагы муралны исә Данила Шмелев дусты Алексей Таракин белән ясаган. Автор рәсемне балачак дөньясы турында кайгыртуга багышлый. Һәр өлкән кешенең күңелендә кичкенә бала утыра дип саный егет. Алтын алмалар турында киятләр паблик арт программасына Татнефть башлангыч бирде һәм шәһәрдә ул 5 ел тормышка ашыла. Быел Әлмәттә тагын 15 яңа арт объект барлыкка килде. Әлеге фотограф Нефть каласында 4 көнен үткәргән. Шул арада аңа гашык булырга өлгергән һәм рәсемнәре аша үз хисләре белән уртаклашкан. Леонид Сорокинның шәһәрдә нефть күргәзмәсе Әлмәттә старт алды. Нәфисле һәм көч кеше уйлап чыгарган һәм табигать яраткан яшәеш. Аның эшендәге күренешләрне һәр көнне күрәбез. Безгә ул гадәти. Ләкин аларның матурлыгына игътибар итмибез. Күргәзмә нинди тәэсир калдыра? Тулырак киләсе сюжетта. Это моя любимая работа из этой выставки. Я не знаю, почему она меня так магнетизирует. Көзгә якынлашып килгән кырлар күргәзмә кураторы Валерийның иң яраткан әсәрләренең берсе. Әлеге эшләрдә Әлмәт метафорик киңлеккә үреләм. Аларны һәр берсендә, хәтта күзгә чалынмаса да, кара алтын бар. Шәһәрдә нефть автор Леонид Сорокинның табигать, нефть һәм шәһәр тормышы бәйләнеше турында уйланулары. Леонид Сорокин Әлмәттә 4 көнен үткәрде. Бу вакыт эчендә аның фотоаппаратына таң күзәтү мәйданчыгы, нефть сиртмәләре, кырлар һәм нефтьчеләр эләккән. Күргәзмәне оештыручылар сүзләренчә, аның максаты шәһәр һәм аның тирәсендәге матурлыкка игътибар итү. Яна Зиминаның эше сәнгать белән бәйле түгел. Ул күчемсез милек агентлыгы директоры. Шуңа күрә чакыру алгач һичшиксез риза булган. Сәнгатькә беркайчан да матурлык, сәнгать кебек карамыйдым ди. Шулай да күргәзмәдә гаҗәпләндергеч иҗатка тап булган. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә фоторәссамның 19 эше тәкъдим ителгән. Һәр берсенең артында абстракт кара бизәкләр, нефтька сылтама сурәтләнгән. Григорий өчен нефть җайланмалары, картиналары балачактан гадәти. Ул бабасы эшендә байтак вакытын үткәрә торган булган. Шунысы гаҗәп ди, бу матурлыкны шулкадәр еш күреп игътибар да бирми башлаган. Күргәзмә исә сәнгать киңлекләрен бөтенләй башка яктан ачарга ярдәм иткән. Фотоларның исемнәре юк, кунаклар үзләре уйлап таба ала. Күргәзмә октябрь азагына кадәр ачык булачак. Әлмәттә нефтьчеләр көне 3 сентябрьдә берничә мәйданчыкта узачак. Ленин мәйданында иртәнге сәгать 10-да театрлаштырылган тамаша һәм бәйрәм парады башлана. Шунда ук 12-нче яртыда Евгений Дятлов, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов, Узорицев фолк төркеме һәм башка артистлар катнашында концерт көтелә. Гагарин урамында мөмкинлекләр территориясе урам активлыгы сәгать 11-дән кичке 5-кә кадәр дәвам итәчәк. Сәнәгать скверында сәгать 11-дән кичке 6-га кадәр шәһәр халкын һәм кунакларын урам мәдәнияте фестивале көтә. Аның кысаларында экстремаль спорт төрләре буенча
буенча ярышлар һәм хип-хоп бию батлы узачак. Юбилейный спорт сарае каршындагы мәйданда 12-дән кичке 5-кә кадәр конкурс буенча күрсәтмә чыгышлары һәм Татнефть яшь хезмәткәрләренең һөнәри осталык конкурсы узачак. Шәһәр паркында сәгать 4-тә Рөстәм Асаев, Зәйнәт Фәрхетдинова һәм башка артистлар катнашында музыкаль концерт башлана. Каракүз скверында төштән кичке 6-га кадәр кунакларны Сандугач Сайрар Илем фестивале лауреаты музыкаль номерлар белән сөендерәчәк. 6-нчы йортта Нефтьчеләр мәйданында Бәйрәм Амаш һәм Рок Привет төркемнәре концерты белән дәвам итәчәк. Кичәнең төп кунаклары буларак Григорий Лепс һәм Баста чакырылган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрләрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.